Исәмісі цифрда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина олғатаба қойбір темалар турында. Шәһәрдә барлык масса күләм чаралар гамәлдән чыгарыла, бу ни белән бәйле. 1 октябрьгә кадәр ташламаларга ия булган татарстанлыларга социаль хезмәтләр җыелмасын билгеләргә кирәк. Ни өчен? Бердәм дежур диспетчерлык хезмәте адресны алыштырды. Хәзер алар кайда урнашкан һәм хезмәткәрләрнең эше ничек бара? Соңғы тәулікте Татарстанда яшаучы 60 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда узган тәулектә коронавирусның тагын 12 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 28 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 26942 очрагы билгеле. Аларның 23163 терелгән 49-да узган тәулектә. Шәһәрдә барлык масса күләм чаралар гамәлдән чыгарыла. Дүшәмбе көнне кич белән Чаллы мэрын яңа коронавирус инфекциясе таралуга каршы тору буенча оператив штаб киңәшмәсен үткәрде. Эпидемиологик хәлнең катлаулануы сәбәпле Наил Мәгдиев 2 чараны хезмәт коллективлары дәрәҗәсендә үткәрү турында карар кабул итте. Оператив штаб киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов, Роспотребнадзор башлыгы Илгизәр Бәриев, шәһәрнең 3 районы башлыклары, башкарма комитет җитәкчесе басарлары, шулай ук идарәсе башлыклары һәм көч структуралары җитәкчеләре катнашты. Дары алыргамы яки акчамы? 1 октябрьгә кадәр ташламаларга ия булган татарстанлыларга социаль хезмәтләр җыелмасын билгеләргә кирәк. Бу я медицина препаратлары, я компенсация. Ни өчен моны нәкъ хәзер сайларга кирәк? Тулырак калдагы материалда. Марат Нуриев бушлай даруларны беренче тапкыр ала. Аның сүзләренә караганда, мондый мөмкинлек аркасында ул шактый зур акчасын янга калдыра. Вот за свои деньги купил почти около 8 тысяч. Вот эти лекарства набралось. На 10 дней 7-8 тысяч. Это же много, с одной стороны. Вот эта система, конечно, это хорошо. Дарылар алучыннан да отышлырак ди табиблар. Бүгенге көндә бер ташламага ия кешегә аена 933 сум акчалата компенсация билгеләнгән. Еш кына медицина препаратлары күпкә кыйммәтрәк тора. Сумма достаточно незначительная, учитывая, что большинство лекарственных средств, которые нужны данным пациентам, во-первых, это и большой объем лекарственных средств, и во-вторых, это достаточно дорогие и ресурсозатратные препараты. На данный момент в нашей поликлинике более 5000 федеральных льготников. Федераль ташламага ия булучылар категориясына инвалид балалар, сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр, хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар һәм сугыш ветераннары керә. Алар барысы да социаль пакетны алу өчен 1 октябрьгә кадәр гариза бирергә тиеш. Дөрес карар кабул итү бик мөһим, чөнки ел дәвамында аны үзгәртергә ярамаячак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бердәм дежур диспетчерлык хезмәте адресны алыштырды. Элек штаб 56-нчы янгын сүндерү частендә иде. Хәзер 112 хезмәткәрләре шәһәр башкарма комитеты бинасында эшли. Оператив дежур, бердәм дежур диспетчерлык хезмәте ашыгыч хезмәтләрне, ашыгыч ярдәм, янгын, полиция, газ һәм электр белән тәэмин итү хезмәткәрләрен чакыру турында хәбәрләр кабул итә. Белгечләр көненә 1500-гә якын шалтырату һәм ГЛОНАСС системасы буенча 800 хәбәр ала. 5 ел дәвамында безнең шәһәрнең бердәм дежур диспетчерлык хезмәте республикада иң яхшысы дип санала ди бирде эшләүчеләр. Ул шәһәр һәм Тукай районының дежур диспетчерлык хезмәтләре эшчәнлеген координацияле. Аларның төп бурычы оператив мәгълүмат җыю һәм гадәттән тыш хәл урынына тиешле хезмәтләрне җибәрү. Бердә хезмәткәрләр тәүлек буе эшли, бер сменага 3 кешедән тора. Поток информации очень большой, поступает очень много звонков, много сообщений приходит. До 1500 звонков мы получаем, так как обслуживаем город, набережные Челны и территорию Тукаевского муниципального района. Сообщения у нас бывают, конечно, разные, от простых до самых сложных. Бывают происшествия, чрезвычайные ситуации, на которые мы реагируем, направляем те или иные службы, от которых зависит жизнь людей нашего города.
Барлык шалтыратулар кабул ителә һәм теркәлән, диалог параметрлары катгый билгеләнгән, шуңа күрә диспетчер хәтта ашыгыч хәлдә дә шалтыратучыларның исемен сорарга тиеш. Регламент буенча диспетчерның шалтыратуны кабул итү һәм чакыруга нинди ашыгыч хезмәт барырга тиешлеген хәл итү өчен 1 минуттан аз гына күбрәк вакыт бар. Первое, что мы должны, это позвонить заявителю, спросить, насколько там все серьезно, есть пострадавшие или зажатые, может быть, разлив топлива. И уже исходя из этого мы направляем туда всех, кого нужно. Сложности, если где-то пожар или ДТП, или чрезвычайно любая ситуация, надо оперативно работать, очень быстро, это очень ответственно, очень страшно. Но надо понимать, что жизнь зависит от человека, от тебя. Диспетчерлар тәүлек буе эшли, аларга ял итү өчен вакыт кирәк. Здесь у нас комната отдыха для наших оперативных дежурных. Здесь они отдыхают. Согласно регламенту 4 часа отдыха у них. Әмма ял итү һәр вакытта да эләкми диләр хезмәткәрләр. Кайчангыда шалтыратулар туктаусыз килә. Шуңа күрә диспетчерлар 112 номеры буенча чынлап та куркыныч очракларында гына шалтыратуны сорый. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Бушлай укыту һәм адаптация программалары яхшы хезмәт хакы һәм заманча Scania S500 йөк автомобильләре чаллыларга Delco транспорт компаниясында эш тәкъдим итәләр. Күптән түгел генә Delco транспорт компаниясе үзенең туган көнен билгеләп үтте. Компания даими рәвештә үзенең автопаркын киңәйтә. Моның белән бер рәттән чалда яшәүчеләргә яңа мөмкинлекләр ачыла. Delco бизнес алып баруда ышанычлы юлдаш һәм лаеклы эш бирүче. Мы приглашаем на работу как опытных водителей, так и тех, кто только начинает свой профессиональный путь. Для начинающих водителей разработаны программы обучения и адаптации, что позволяет легко и быстро влиться в команду и почувствовать себя уверенно и комфортно с первых километров пути. Автопарк чаллар өчен яңа мөмкинлекләр ача, укыту һәм адаптация буенча бушлай программалар, яхшы хезмәт хакы, үсештә яңа перспективалар һәм заманча Scania S500 йөк автомобильләре. Хәзер компаниядә Е категорияле машина йөртүчеләр, экспедиторларны туплау бара. Мы предлагаем такие вакансии, как работа у дома, которая подходит тем, кто не готов надолго отлучаться от семьи. На данный момент также открыта вакансия по перегону новых транспортных средств. Delco командасына эләгү бик җайлы. Моның өчен 8-958 538 432 телефоны буенча шалтыратырга яисә БСИдагы компания офисына килергә генә кирәк. Искәртеп узабыз, республикада COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.